Hayırlı kеш, hürmetli televizor караучылар, Müslüm телевидениесі өзінің тапшыруларын башлый. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шаймиева. Бүгенге чыгарылышта. Моңзар төкмеше үзеңә дә көрәк тотып каршы сартырга була. Күп функциялы бинада утыручылар шулай эшләде дә. Барысы бергә җыелып чыгып, территорияны кардан арындырды. Төрле милләт вәкилләре дус яшәсен өчен бердәм максатлар кирәк. Җирлекнең иҗтимагый советы халыклар дуслыгы сагында. Мәдәният йортларына барырга мөмкинлеге булмаганнарга артистлар үзләре килә. Бу көннәрдә Мөслимебезнең күп фатирлы йортлар ишек алларында урам концертлары гөрли. Булган вакыйгалар турында кыскача. Быел кар мулдан булды. Яуган карны чистартып бетереп кенә җитешерлек түгел. Юлларны кардан арындыру өчен җаваплы службалар тәүлек әйләнәсе хезмәт куя. Көчле кар яву сәбәпле юлларга хезмәт күрсәтү оешмалары көчәйтелгән эш режимына күчте. Районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитары предприятиесе тәүлек әйләнәсе юлларны, тротуарларны кардан арындыру буенча эш алып бара. Мөслим урамнарында 18 дәнә техника, 19 урам җыештыручы тырыш хезмәт куя. Saat 3'te уже полный işler alır. Korkup cevap işi bulmayı. İşe geldiğinde ağasını bitirip bulmayı biter bunda. Yol kındı da alır, yol etmeyi. Bütün kındı da korkan kındı saat 3'te уже nami isterler. Buna 5. klasdan eski öğretmenlikte 7 kilometre yukarıya düşürdük her gün sayın. Buran buladırgan gün sayın. İşe aldığında korna kırabilir bulmuyor. Kako işe uğramda korna. Sol. Kını kırıyorsun bitmem. Kişide kırıp koyarsın, ertenge ortadan kırıyor. Бу көннәрдә кар айлык нормада явыр дип көтелә. Димәк, эш күләме дә гаять зур булачак. Территорияны сыйфатлы итеп кардан чистарту һәм гадәттән тыш хәлләр барлыкка килүне кисәтү максатыннан транспорт чараларын, юл өстекләре һәм тротуарларда калдырмауларын сорыйбыз дип хәбәр итәләр унитар предприятие эшчеләре. Müslüm içinde joysun indi biz mellerden düştük. Şitin. Mellerin yolları tarayı bitken. İki nide maşinalar sığmay. Kışka düşüp kayttık. Mine hatın rüldek. Kurkara düştük. Her kaytı bu problemi. Zorlanıp bulmay Xuday bergen molluk indi bir oylasak indi bu qar indi. No mine nişik deb aytayım da organizatsiyalar yetişemey ko'ramsak indi mine bek joysuz mashinalar bilan kirga joysuz indi. Kirib bulmay, chiqib bulmay birgina shotli yo'l deganda indi. Biz tirishniga joysiz indi. Qo'rqinish indi. Avariya ko'p bo'lirga mumkin indi. Munda indi texnika ko'p yuradi. Hech yo'q shu mashina tirasin bo'lsa deganday ish startuv bo'lsa indi aybat bo'lar edi. So'zda yo'q. Моңзар төкмеше үзеңә дә көрәк тотып каршы сартырга була. Күп функциялы бинада утыручылар шулай эшләде дә. Барысы бергә җыелып чыгып, территорияны кардан арындырды. Ишек алларыннан юлга каршы чыгару очраклары да ишая бара, югыйсә бу гамәл катгый тыела. Кагыйдә бозучыларга карата административ штраф каралган. Юлны чистартучыларны хурлап та булмый. Бер туктамы яуган карны чистартып бетерү өчен вакыт та кирәк бит әле. Өлкәннәр элеккеге елларда бу кадәр кар яуганны хәтерләми диярлек. Өлкән буынның февраль бураннары дигән сүзгә бураны кары белән уралган кышның соңгы ае икән. Лилия Шаймиева, Динар Менхаҗев, Müslüm телевидениесе. Күп фатирлы йортлар оешма предприятие биналарыннан асылынып диярлек торган кар катламнарына күтәрелеп карау белән баш әйләнеп китә. Калын кар катламнарының түбәләрдән дөбердәп җиргә килеп төшүен ишетеп, куркып калучылар да булган. Оешма предприятие хуҗалары бина түбәләрендәге карны чистартуны үзләре хәл итәргә тиеш. Алар җаваплылыгындагы түбәдәге карны берәүдә килеп төшермәячәк. Районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе егетләре Müslüm идарәче компаниядан кергән заявкалар нигезендә соңгы 7 көндә күп фатирлы 10 йортның түбәсен чистарткан. Бу атнада район мәдәният йорты һәм лицей түбәләрендә предприятие егетләре кардан арындырды. Türkiye kor krevdegine işimiz Allah'a şükür. Erten turabız. Jaugan mı jaugan, çıgabız, babay bilen iki kerekni alabız, kiribiz. Şulayның rahmeti, ne maturittirip çistartalar, rahmet alarga, işlegen kişilerge, isyanımın işlesinler, tüvelerden düşmese, elenin diyafetlerini söyleyler, Xuday şularından saklasın, көрсетмесін bizge. Hikmet indi ol qar bu yıl, bilmem нәрсе су басармы, нәрсе болар. Hikmet, бүтәнчә сүз юк, күреп тә битереп булмый. Әмма сез түбәләрдән үзегез кар төшердегезме әле? Юк, әле пока төшмәгән әле. Менә төшерәсе бар. Ничек тотынасы булар? Bilmem инде, Алла ярдәм берсен инде. Катлы этажлы үйләр янында йөргәндә карап йөрергә, башка кар төшмәсенгә, боз төшмәсенгә, сакманып йөрергә кирәк инде. Шуның өчен эшчеләр чистартып тора, һәрберсенә игътибар итәргә кирәк. Yürekle kar indi, su şeyini basıdan korkup duram, yüge turar икән дип. Şundayım nak indi. No etsen bula körüler.
Yok ana aytırışın sapniga barga kirek, grafirma koyadır barga kirek. Şoňa indi nişlerge mekenip horlarny kürep duram indi. Imeniyet kompaniyalarının haber edilerince bıyılgı kor şahsi yurtlarda yaşauşlarga şokty ziyan salıp ülgürgen. Bıyıl kor köp yağdı, şunun sebeple tübelerdeki korlarını vaqtında kürep turga kerek, çünki navislarga hem tütün şıqqan turbalarga ziyan kelüwi mümkin. Şoňa öz yurtlarıgıznyň milkilerini koýgyrtygyz. Şoňa vaqtında şuşulay bulmas üçün vaqtında korlarıgyzny şistartyp turu surala. Bu страховой случайга kirmey. Unutmağız, tübelerini vaqtında kordan orunduru sizni plandan tış remonttan gana qutqarıp qalmay, oqşayonçığızını da soqlay. Şahsi iminliğiniz içinde qurqanış yonamayacaq. Liliya Şaymiyeva, Dinar Minhajev, Müslim televideniyesi. Şirattagı jyynlar boyu hem oktyabr oğul jirliklerinde uzdy. Jyýylyşga kelgen halyk halitesi meselelerini ortaga salıp süleşdi. Başkarası işlerini barlady. Oktyabr oğul jirliginde Avgust Müslim agrofirması iş alıp bara. Uyuşmada jirlikning 200 yakın kişisi hizmet koya. 177 poyşynyň jeri olarda arendada. Төлөө boýunça qanaгаtsizlikler bulgan. Olarny bitiru üçin kelişүү şartlaryny özgertirge kerek dedi atçyt çygyşynda oğul jirligi başlygy İlgiz Hannanov. Fermer Ilnur Hamarishin hojalygynda sezon wagtynda disteden artyk Nail Mullinda 3 kişi iş bilen tämin etilgen. Süýekey hem bekebizde su jetinkiremegen, şol sebepli rezerv skvajinynda kullanganlar. Süýekeyde bir uramnyň liniýasy oluşturulgan, bu iş alga tabada dowam etjek. Oktyabr awulynda uzak uramnyň köpçilik ülüşine gravi üstelgen. Oktyabr hem Endiriş awullaryny көрсөтүүчү ýol belgileri hem Müslim Oktanış trassasyna çygyşy şatda ýol belgileri kerek. Yaşlar uramından Müslim Oktanış ýoluna çyga turgan ýol çaty bar bizning. Şulay ol hazır bizning tüp ýolga aýlandy. Уступи деген знак, hem de второстепенный деген neler znaklar her halda ýolda bolurga tiýiş bitende. Bu tüp ýol bizning hazır. Kartını qarasak indi bu yollar kartada görünüyor bolsa, indi bizge başta kartada yok degen sizlerde boldu. Şoňa görä bu meseleni bizge şoýa qararga edi. Boyuq awul jirliginde de awul halkynyň turmuş gün-görüşini ýaxşyrtýy ýönelişinde köp iş başkarylgan. Awulda su ýok, yol yok, FAP da yok, avtokibette kirmey dedi sefer kişisi. Yol uyuşması şiş tartkanda qorna maşina çıgуу üçün oňaýsyzlap üýüp goýadylar seferliler. Hem uyuşma teknikisi awul işindägi ýoluna da şiş tarta olmasmy eken dep soraýlar. Gulnaz Jalilova, Münire Arslanova, Dinar Minhajev, Müslim televideniyesi. Tatarstan Halkları Assambleýasynyň Müslim municipal rayondagy wekilliginiň kiňeýtilgen jyýylyşy ötdi. Onda 2021 ýylda başkarylgan işlerge ýumgak ýasaldy. Ogymdagy şyrga buruşlar belgilendi. Jyýylyşda rayonyň ijtimagy sovet reisi Ruşat Sultanov uzgan ýylgy şenlikke analiz ýasady. Rayonyň sosial-ykdysady üsüşinde ijtimagy sovetniň hem jemagat uyuşmalarynyň tutgan rolyna beýe berdi. Wekillikniň töp wazifalarynyň birisi ol milli medeni jemaat uyuşmalarynyň zakon kısalarındagy milli ihtiýaçdagy inisiatiwlaryny huplaw, olar üçin kirekli ýerdem kulemin, formularyny rayonyň hakimiýet organlary bilen kilişdirүү, kirek bolan uyuşturuw işlerini koordinasiýalaw. Wekillik rayonda ýaşaýjy milletleriniň milli hem urfy üsüşine ýerdem etýüşi, respublika milli jemaat uyuşmalary bilen beýleýüşi mühim bir svino. Jirlikdäki Kreşin, Mori, Ermen, Rus Milli Medeni Birleşme jitekşeri çygyşlary konsert номерлары bilen urilip bardy. Это мероприятие красивое, праздничное, проходит каждый год у нас в Муслимском районе. И все национальности вместе собираются в этот день, живут очень дружно, весело. И сегодняшний праздник этому пример. Также проходит празднично, красиво, с песнями, с танцами. Осы фольклор ансамблін өзім uyuşturun 80-нче yıllarda. Şundan birli Qozan sahnelerinden de düşmeyiz, Müslim sahnelerinden de, özümüzde de. Elike halık kubedinde hazır kemip barabız. Bizim avulda bek dost tatu yaşayız. 77 yıldan beri şuşa usu jerliginde yaşayım. Hem indi Kreşinler ailesine kelin bulup düştüm. Bir yandan bek motor edip Kreşin jırlaryny jırlytyrgan edi. Kelүү bilen şol jırlarga mende mehabat uyatdy. Hem indi şol günden başlap Kreşin ýolalарын, Kreşin jırlaryny jırlap, şundan şuşa ansamblda yürüdüm. Hem hamanda äle yürüden toktamym.
Матур традиция буларак җыелыш ахырында бүләкләү тантанасы булды. Иҗтимагый совет эшчәнлегендәге тырыш хезмәтләре район халкы белән тыгыз элемтәдә булып, районның җәмәгать тормышында актив катнашканнары өчен Галина Светлякова, Александра Лабанова, Әнисә Изибаева, Роза Вәлиева, Галина Романоваларга район башлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бәлек булмаган балалар белән эшләү һәм аларны яклау комиссиясының киңәйтелгән утырышы үтте. Утырышта 2021 елдагы эшчәнлеккә анализ ясалды, 2022 елга бурычлар билгеләнде. Бүгенге көндә районда балик булмаган 3824 бала исәпләнә. Шуларның 1766-сы 7 яшьтән 13 яшькә кадәргеләр, 14 яшьтән 18 яшькә кадәрге егет-кызларның саны 871 бала. %39 yetim һәм ана каравыннан калган, мәхрүм калган балалар исәптә тора. Аларның 26-сы опекунлыктар гаиләдә, тәрбиягә бала алган 51 гаиләдә 94 бала тәрбияләнә. Авыр тормыш хәлендә калган 8 гаилә 19 бала тәрбияләнә. Бу безнең социаль яклау бүлегендә үзенең бизнесны учетында торучылар, һәм безнең 9 гаилә социаль тормыш хәлендә аларда 21 бала тәрбияләнә. Әти-әнисе спиртлы эчемлекләр кулланган гаиләдә балага игътибар юк. Баланы ярату, назлау турында түгел, ашаган эчкәнме, йокысы туйганмы дип тә борчылмый андый әти-әниләр. Баланың ниләр хис итүе яшьтәшләре алдында кимсенүе турында әйткән дә юк. Узган ел спиртлы эчемлекләр кулланган шундый 8 гаилә исәпкә куелган. Әлеге гаиләләрдә 16 бала үсә. Мөслим муниципаль районында 33 мәгариф учреждениесе бар. Аларда 203 сыйныф җитәкчесе балаларның тәрбиясе белән шөгыльләнә. Алардан тыш 17 тәрбия эшләре буенча директор урынбасары, 3 социаль педагог, 15 педагог организатор, 4 педагог психолог эшләп килә. Ел дәвамында комиссия утырышларында балик булмаган балаларның ата-аналарына карата 53 административ материал каралган. Шуларның 49-ы ата-ана бурычын тиешенчә үтәмәгән өчен кузгатылган. Римма Авзалова, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. 9 февраль көнне халыкара стоматологлар көне үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Ул сәламәт тормышыбызны алардан башка күз алдына да китереп булмый торган табиблар бәйрәме. Тулырак алдагы сюжетта. Теш сызлауның нәрсә икәнен белмәгән кеше юктыр. Тешләр сызлый башлавын көтәргә кирәкми, стоматологта елга 2 тапкыр булырга кирәк. Авыруны дәвалауга караганда кисәтү җиңелрәк бит. Хирургия бүлегендә безнең бүгенге көндә һәр көнне атнаның 6 көнендә без сине ярдәме киләбез, күрсәтәбез. Төндә киләләр скорый аркылы чакыртып. Сәламәт һәм матур ак тешләргә кем генә кызыкмый икән, тешләрне табиблар кечкенәдән тәрбияләү мөһим ди. 1 яшьтән уже тирәсеннән теш чыга башлый. Шул чактан уже балаларны алып килеп, айга 2-3 тапкыр күрсәтеп китсәләр, әти-әниләргә зару булыр, әйбәт булыр. Нужно ухаживать за зубами, чистить минимум 2 раза в день. Посещать врача-стоматолога 2 раза в год – это минимально. Район поликлиникасының стоматология бүлегенә күрше районнардан да киләләр. Тешләре авыртып килүчеләр арасында өлкәннәр күбрәк. Без Азнакай районына Татшуган авылыннан төштек. Анда бик мактадылар, яхшы врачлар эшли монда, чират та юк, тиз була дип. Менә төшүбезгә сразу алып кирип, тишен алдырып чыгардылар әтинең. Рәхмәт, аңа инде 88 яшь тулды. Хәзер менә тиш куйдырырга исәпләп торабыз инде монда. Тиш алдырырга килдем яңа карамалдан, 2 көнне авыртты инде. Врачларга да рәхмәт инде. Күпме шир, күпме халык монда. Ой-ой. Поликлиникага тишем алып килгән. Шундай җиңел итеп кенә алды. Безнең хастаханәнең поликлиниканың врачы. Мин аларга рәхмәтле, исән сау эшләсеннәр. Теш авырту бик авыр нәрсә ул. Бик куркыныч проблема ул. Ул авыртканда да күренмәй, кеше дә күренмәй. Менә яныма тынычлык алып кайтып киләм. Хәзерге заман стоматологиясында җиһазлар өр-яңа технологиялар кулланып эшләнгән. Теш дәвалау барышында авыртулар да әллә ни сизелми. Тик кечкенәдән калган курку хисе барыбер бетеп бетми. Тешләр белән чикләвек ватмасак, шешә бөкеләрен ачмасак, теш табибына йомышыбыз әзрәк төшәр иде. Барыбызга да үз тешләребез белән озаграк яшәргә язсын. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Күп фатирлы йортлар ишек алдында район үзешчәннәре концерт куя. Анда безнең иҗат төркеме дә катнашты.
Урам моңнары дип исемләнгән концертлар кичен оештырыла. Үзешчәннәр халыкка җыр моңнарын бүләк итә. Күп фатирлы йортта яшәүчеләр мондай чаралардан канәгать. Кооператив урамында яшәүче бер райондашыбыз мондай чараларның дәвамлы булуын теләде. Җитәкчеләр безгә сораулар күп инде, моның җыелышлар күп булсын, халыкның дәгъвасы нигә күп. Монда акча җыярга килгән саен гына җыймасыннар. Җитәкчеләр килсеннәр, җыйсыннар, управляющий компанияның менә килгәне юк, җыйганы юк. Җыелышларны шастрак булсын. Күп фатирлы йортларда безнең елда шушындый чаралар үткәрелеп тора. Бүген инде безнең кооператив урамында 170 домында шушындый чара бик матур тамаша үтә. Без бу тамашада халык рәхәтләнеп бәйрәм итә. Күңел ача, без бик шат. Мондый чараларда район җитәкчелеге, район активы да катнаша. Мөслим авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Рунар Сахбетдинов халыкны җирлектә башкарылган эшләр белән таныштырды. Бик актив катнашалар, кешеләр чыгалар, шуннан да тансыккан кеше, инде җырлар җырлап, тыңлап, биеп, матур итеп көтәләр. Һәм инде шул форсаттан файдаланып әйтәсем килә, менә бу үзара салым буенча да инде актив катнашырга кирәк. Шуннан да дәүләт ярдәм иткәндә инде без үзебезнең өлешебезне керсәк, тагын да яхшырак булыр. Үзешчәннәр бүгенге көнгә кадәр 3 ишек алдында чыгыш ясарга өлгерде. Мондый чаралар халыкка кәеф күтәренкелеге биреп кенә калмый, аларны берләштерә дә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 14 февраль гашыйклар көне. Бу көнне кем ничек кабул итә? Райондашларыбыз мәхәббәт барлыгына ышанамы? Бу көнне күпләр сөекле кешесенә бүләк әзерле ярату хисләрен белдерә. Кемнәрдер өчен бу гадәти көн генә. Ә сез ярату барлыгына ышанасызмы? Мәхәббәтнең чыны менә бер-берең белән озын гомер иткәндә, бер-береңә ышаныч барлыкка килеп, бер-береңә соннап яшәгәндә, менә шул мәхәббәттер дип уйлыйм инде мин. Әлбәттә инде җирне һәм безнең яшәешебезне гомумән мәхәббәт тота. Ярату бер-береңне кадерләү, ул инде гаилә бәхете, инде гаилә булгачтан ул балалар. Күп тапкырлар гашык булган бар, ул шутсы дидер. Бер вакытта ул гашык булудан аткан бирмәгән. Картык китә дә килә ул. Ярату бер-береңә хөрмәт итү, бер-берең өчен тырышу, юл кую, тормыш итү инде, гомер итү, бер-берең өчен янып тору. Яратусыз яшәп булмый дип уйлыйм инде мин. Әле үзем дә менә күптән түгел кызның кулын сорадым. Алла бирсә, җәй көне өйләнешәбез. Ярату минем өчен зур бәхет. Дәргә була, яратсаң гына җир йөзендә яшәргә була. Кешегә ышаныч була. Яратып, яратылып яшәргә ясым бу дөньяда. 14 февраль гашыклар көне һәрбер кешегә яратып яшәргә ясым. Яраткан кешенең аерым сыйфатларын ярата башлыйсың. Һәм шушы сыйфатлары аша ул кешегә ярату хисләре барлыкка килә. Һәм инде яратуның дәвамы әлбәттә бергә семья кору булырга тиеш. Семья корганнан соң балалар үстерү, балаларны ярату, аннан соң иң зур ярату менә өлкән яшьтәге кешеләр өчен оныкларны ярату икән. Ни дисәң дә мәхәббәт дөньяда булган иң изге хисләрнең берсе. Һәрбер йөрәк аны үзенчә аңлый, үзенчә кабул итә. Яратып һәм яратылып яшик. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Алда сезне җырым сиңа бүләгем тапшыруы көтә. Авторлар һәм композиторлар игътибарына Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә Шаян ТВ каналы Балачак җыры бәйгесенең 3нче сезонын башлый. Гаризалар 2022 елның 1 маена кадәр кабул ителә. Җиңүчеләр 1 июньдә игълан ителәчәк. Тулырак мәгълүмат shayantv.ru сайтында. Яшь чикләве 0+. Насколько хорошо мы видим то, что происходит с нашими детьми? Я знаю своего сына на все 100%. Он всем делится с нами. 100% говорить?
А вы знаете, что он поругался со своим соседом по парте, когда тот случайно задел его? А рассказал ли он, как его друзья избили одноклассника и разместили запись в интернете? Ребенок как айсберг. То, что мы видим, лишь малая часть его жизни. Нужно смотреть глубже. Успейте увидеть, о чем молчит подросток. Ваш помощник-портал яродитель.ру. Мы все хотим стать успешными. Решить самую сложную в мире задачу. Жить так, чтобы захватывало дух. Всегда быть первым. Стать тем, в ком нуждаются тысячи, и дарить им надежду. Но всего этого может не быть. Научите ребенка безопасному обращению с огнем. Спасем наше будущее вместе. Положи деньги в конверт и под матрас. Мы так всю жизнь делали. Купил акции. Видел, какие там условия. Даже думать не о чем, надо брать. Все еще ходишь пешком? Мы взяли в кредит машину, шубу, телевизор, холодильник. Выплатим потом, когда деньги появятся. Избегайте финансовых кошмаров в реальности. Узнайте как на fincult.info. Все любят играть в прятки. Ты прячешься, и тебя не видно. И тебя как будто нет. Однажды я поняла, что это не всегда хорошо. Запомни, если тебя не видно, значит тебя нет. Xayrlı kеш, hörmətli televizor qarашылар, Müslim televideniyası özünün tapşırıqlarını davam edə. Efirdə sizdən kelən qutlov xatları boyunca tüzülgən Jırım Sena Bulegim tapşırığı. Qutlov xatları bilən min Liliya Şaymiyeva tanıştırımın. 11 fevral günü Müslim rayonu Əməkey yolunda tuğub üsіп, bugünkü gündə də tuğan negizimizdə. Əniyimiz Gülendem bilən tegiz ömür etüşü, siyikletiyimiz Bedrettinov Nail Qaynuddinulunun көркем юбилейі. 65 yaş tuğan günü. Qadirlətiyimiz, biz seni ixlas көңілден ömür beyramın bilən təbrik edəbiz. Келешек тұрмышыңда dünyanın saf havaсын sulab, güzelligin көріп, өз oyaqların bilən jir жылысын tıyıb, балаларығыз, ынықларығызның қадір хөрмәтендә, әнiyimiz білән бір-бірігіздің көңіл яқтылығын, жан жылысын тыйып, тынычлықта, моллықта, саулықта,
бик бәхетле булып яшәргә язсын сезгә. Котлы булсын әти туган көнең, кояш сиңа көлеп карасын, салмак кына искән таң җилләре чәчләреңнән сыйпап тарасын. Тулы тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәркемгә, бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен синең иннәргә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Гөләндәм, кызларың, кияүләрең, оныкларың, туганнарың, кода-кодагыйларың дип төгәлләнә безгә килеп ирешкән котлау хатында. Туган көнегез, гомер бәйрәмегез котлы мөбарәк булсын. Парлап канат кагу җиңелрәк, язмыш сезне ялгыз итмәсен. Бәхет чишмәләрегез тулып торсын, мәңге-мәңге суы кипмәсен. Ömür düyanın tələrində əti əmi var şilək. Durmuş alım barğanlarda, balamı deyip yanğanlarda, ikisi birgə kirək. Müldürəmə şiləkləri, əli var yürəkləri, əni yanında əti var, əti yanında əni. Gizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Gizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Kuşlarday sayraşıp üstük ömür kiyini təgizdə, şaypalamadı bar şiləklər, bir yıldan bir adımda atlauğa ikigizdə. Müldürəmə şiləkləri, əli var yürəkləri, əni yanında əti var, əti yanında əni. Gizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Gizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Yaşamadı kızı da bitsiz 50 düşün. İndi yaşasagız idi uçurgan kuşları kızının toyup yıktı var kışın. Müldürəmə şiləkləri, əli var yürəkləri, əni yanında əti var, əti yanında əni. Gizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Gizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Tügülmesinin bar şiləklər, tügülgən tulıq bulmaz. Qaysı qız bulmaganda da, iki göz bar şapta kebük, değilimiz şığıb bulmaz. Müldürəmə şiləkləri, əli var yürəkləri, əni yanında əti var, əti yanında əni. Gizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Gizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Birsini Xuday jəlləmey, birsini Xuday jəlləmey. Бүген туган көннәрен, гомер бәйрәмнәрен бәйрәм итүче һәркемгә, өйләрендә булган шатлыклы мизгелләрнең дәвамлы булуын телибез.